Сәлем, дуслар! Минем исемем Зөһрә. Минем исемем Әмир. Без бүген Аңла шаян уйныйбыз. Зөһрә, әйдә колакчаннарыңны ки. Кара сыер. Кара сыер. Кара сыер. Кибетте. Кибетте. Аңламыйм. Кибетте. Кибеттә рәсем ясыйсың. Кара сыер кибеттә рәсем ясый. Давам итәбез. Зур кылак. Нәрсә? Косичка? Юк. Озын? Шакмак? Бур. Зур? У меня музыка бітті, потому что. Тақобанда инде икенчесе. Зур косичка? Зур кылак. Музейда. Нәрсә? Музейда. Пушиста? Му. Отырақ әйт. Му. Сыйыр? Музейда. Музыка? Юк. Музейда. Музейда. Сен аңлат инде. Музейда. Музейда. Ну. Илек? Un или? Ие. Зур кылак. Зур кылак? Музейда? Или. Давам итәбез. Так, әйдә. Генерал. Моряк. Генерал. Нәрсә? Генерал. Кирилла. Генерал. Кирал. Генерал. Самолет. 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 Кайда? Нәрсә? Кайда? Самолетта. Кояш. Китап. Юк. Шаян ТВ карый. Нәрсә? Шаян ТВ карый. Шаян ТВ карый. Генерал самолетта. Шаян ТВ карый. Дөрес түгел. Рәсем дөрес түгел. Карандаш сынды. Аңлашылмай. Язмый торган карандаш. Нәрсә? Язмый торган карандаш. Килешми. Язмый торган карандаш. Кайгазда? Юк. Болыт өстендә. Күктә? Болыт өстендә.
Üstte. Bulut. Yağır. Bulutның üstünde. Buluttan yağmur yağar. Bulutның üstünde. Bulut üstünde. Ye. Şakmaklı defter. Uylay. Yazı. Kan. Wort. Çişe. Ручка қағаз тишер. Зона ущербна. Сковорти. Сковорки? Сканворд чише. Язмы тұрған карандаш бұлыт үстінде. Сканворд тише. Достар, бүгінге шулар еді. Қызықлы ойынлар біздің YouTube каналда. Yazылыз һәм комментарийлар қалдырыңыз. Сау болыңыз!